ышанмас бер көндә, шаян алар кыюлда. Әйтәләр турысын, Кемнәрсең ул фиксиләр, әйдәле сер булсын. Кемнәрсең ул фиксиләр, әйдәле сер булсын. кемнәрсең ул фиксиләр? Әйдәле сер булсын. Фиксифон. Димдимич, бездә нәрсә барын әйтә аласыңмы? Әвәл минекен әйтеп карагыз. Бананмы? Машина. Шоколад. Пистолет. Ха, белә алмадың. Әти үзенә яңа телефон алды. Eskisi миңа бирде, бөтенләйгә. Син. Ә сездә нәрсә? Менә. Сездә дә телефонмы? Яхшырак. Бу фиксифон. Типусның яңа фиксифоны. Eskisен симкага бүләк итте. Аннан шылтыратып та буламы? Әлбәттә. Бир күрсәтәм. Типус, сәлам. Сәлам. Ник шалтыратасың? Былай гына. Ноли, юк бар белән бүлдермә әле мине. Күрдеңме? Анысын минекеннән дә шылтыратып була. Кешеләргә була, фиксиләргә юк. Фиксифон ул фиксиләрнең акыллы телефоны. Аннан фиксиләр бер-берсенә шылтырата. Шулай ук фиксиләрнең махсус интернетына керә. Фиксифонда камера, фонарь, яңалыклар, уеннар, фильмнар да бар. Тагын фиксипелкаларда фиксиләрнең яраткан җырлары. Балалар да шат, өлкәннәр өчен дә әйбәт. Чөнки фиксифон аша әти-әниләр балаларының кайда йөргәннәрен, бәләгә юлыкмаган икәннәрен белеп торалар. Күптән түгел генә кешеләр дә акыллы телефон уйлап чыгарды. Аны смартфон дип атыйлар. Аның ярдәмендә шылтыратырга да, интернетка керергә дә була. Смартфон тулы бер компьютерны алыштырала. Шулай да фиксифоннан әле ул нык калыша. Бик тә әйбер. Ләкин уеннар миндә дә бар. Шундый бармы? Кара әле монда. Я тышкан. Хәзер монда. Ой. Ул бит юкка чыкты. Монда бар. Бу гына түгел әле. Тышкан компьютер белән идара итәргә булыша. Аны хәрәкәтләндергәндә. Аңладыңмы? Фиксине берәү дә күрми, син күрәсең. Ул сиңа булыша да әле. Шәп! Булсын иде минем шундый фиксифон. Акылың алтын икән, син бит фикси түгел. Жәл. Мәктәпкә барыйммысың? Кәефе төште. Телефонын да онытып калдырган. Бер фикер бар. Язарга да. Өлгердек. Тедиш. Ай, бу бит Сюрприз. менә сиңа минем хәзер үз фиксифоным бар. Сезнеке кебек. Кебек диярлек. Димдимыш. Телефоныңнан шалтыратыйм әле. Үземнекен таба алмыйм. Ага. Син монда алыштырып бетергәнсең. Мин кайдасың? Бәлки Атипус? Уйлап тапкансың миңа исем. Нолик, мин эштә. Ташла шаяртуыңны. Ой, кем бу? Бу Нолик түгел. Кем бу?
Kimge şıltırattım min? Егетләр, бу кемнең телефоны? Oh, miniki tabıldı. Yugurem, номерларны соңыннан тикшеріп алырбыз. Ой, илегешек безгә типустан. Бир әле, Дим Димыч. Фиксиләрнең бөтен номерларын сызып атыйм әле. Мин сезгә ничек шылтыратам соң? Ник шылтыратырга? Без бит һәрвакыт яныңда. Мультипликацион фильм «Халкыбыз мирасы» студиясында тәрҗемә ителде.